Жир ананы қойнына алып, яфракларның кышканнарын көтәм. Ямап китәр иде яраларын, жылы назын бирер иде күптән. Ят болытлар арасында югалмавын телим кышкайларның. Күзләр шундый ачык, кырыс булса, түзәрләрме алар кыш айларын? Дөбер шатыр, әрни, еламавын сырыйм шиксез күкнең. Күргән сайын үзгәләнә үзәк, бозып атка җирнең ямьле күркән. Бар дөньяны дер селкетеп, шауламавын таләп итәм җилнең. Кар асларына күмелә, кышкайга салынган җимем. Ышанычлы, назлы кулларыңда бикләнергә телим бик озакка. Чит ятларга ачтыртмам ишекне, ябып куям 7 кат йозакка. Күзләремнән күзләреңне алмый, яратам дип әйткәнеңне көтәм. Бер карашың белән бар дөньямны җылы нурга күмәр идең күптән. Күз алдымнан ташлар идем бар җиһанда барган хәрәкәтне. Янәшәмдә барлыгыңны тою, минем җаным өчен иң рәхәте. Ашыкмыйча куеныңа алып, кышканыңны өмет итә күңел. Янда булсаң, дөньям тыныч була. Ә калганы бер дә мөһим түгел. Аңла шуны.